Камы буйында көңілі болса да бәрбір ең янында яқшырақ. Өзің иеләшкән жерің. Менә шәһәрдә шунсы җитми кешегә теге әйтеләр. Социаль элемтәләр, үрчәтмешле социальный связи шәһәрдә ди. Хәзер элек бит ул Советлар Союзында беренче урында мәсәлән монда 2-3 гаилә яшәгән Чаллы шәһәрендә. Ул мин менә шул белән 80нче елларның уртасында Чаллы шәһәрендә булды 513 мең халык яшәде. Ә инде менә 27 ел үтте дисәң була. 27 ел ие. Әйе, 27, 37 булмаса, 37 ел. Аптырарсың. Чаллыда 535 мең яши халык ди. Ә йортлар ни хәтле яңа төзелә. Кем әйтер менә шул хәтле яши дип. Әйтәләр алар, я малосемейкада яшәделәр, я ди менә ата-анасы белән 2-3 гаилә, 2-3 буын яшәгән. Ә хәзер менә хатта безнең аста бер марҗа карт пенсионерка аерым килде дә бер бүлмәлегә керде. Ул бәлки теге кызыннан аерылган ди, кызы үлгәнме нәрсәме? Кемдәдер торган инде, шусын аерган. Ә минем мәсәлән бергә редакция эшләгән марҗа анасы аерым тора, бу моннарда тора алмаган анасында. Анасы аерым тора, бер үзе. Кызы аерым тора ди, анасы белән торасы килми ди. Ә бу имеш тора торган урыны юк. Шуңа күрә bir ГЭС поселогында бар, Чаллыда шунда bir ахираты подружкасында торайын да общежитиедә бүлмәдә акчасы түләп тора, шуңа күрә. Әйтәсем килә шул нәрсә. Кешеләр хәзер ни таркалып бетте, социаль элемтәләр нишкәрәк булды, азайды. Кеше бит ул теге үрчәтмеше существо социальное, нага гел әңгәмәлешергә кирәк. Бер шуган шакта беренсәле шуңа күрә телефоннан ул алай бәрбер булмый. Теге бүген тыңлап торсам, сәгатьләр буенча теге марҗа телефоннан туктамастан сөйли аптырадым әйтәм. Бигрәк шуны дис килә. Иске районнарда кеше яши менә кайтып керәс, трамвайдан, автобустан төшәсең, үзеңнең авылыңа килеп төшкән шикелле танышлар, таныш кешеләр сөйләшәсең китсә, бер очрыйсың танышны. Сөйләшәсең әзрәк 1 2 3 4 җөмлә әйтәсең бер-береңә. Шунда күңел ачылып китә, киттең ишмасам. Яңа комплексларда бер-берсен белмиләр. Хатта теге лестница дип баскыч шәһәрчеге инде, ни баскыч майданчыгы, лестничный площадка. Анда имеш ни бер-берсен белмиләр. Менә Одессада шул бер абыйның кызы башталар 2 бүлмәле фатир торган ялышуларда. Шунасы нәрсәдер дип имеш, икенче бала булырмы дип, нәрсә дип булмады да икенче баласы. Шул теге 3 бүлмәлене сатып алдылар инде яңаны. Аның элек заман ул ничә ел инде бер хәзер әйтәм инде. Нулевой үрчәтмешле инде шул вакытта имеш ни. 9нчы ел, 10нчы елнымы, 11нче елның булды ул. Ни аның фатирын басып 84 меңгә дигән алтын төрле нәрсәләрен теге нәрсә инде шул теге үрчәтмеш украшение урлап киткәннәр, сотовый телефон алып киткәннәр. Анда яңа йорт булгач, бер-берсен белми, бу хуҗалары бәлки керә дип уйлаганнар шул. Это всё. Кеше сөйләшәсе килә, бер-берсен белән кара күз кулак булып тора, берсенең квартирына бер чит кеше керә башласа, ул күз кулак булып торалар бәрбер. Шуны әйтәсем килә, ул бездә күршедә торадыр ире инде ни машина бәрде дә шушына гына юлдан чыкканда 130 әйдәп барган окушка, эчендә майор утырган әле бер ни, шунда милициянең шул бәргән 30 метр мескен очкан ди ул бичара ди, ботинкасы мескеннән очкан ди. Шунасы инде хатыны тол хатын булды. 2 малай үсте дә коттедж алып байып, инде анасын алдылар, шунда коттеджда тора имеш. Ул менә монда кибеттәме, кемне күрә дә балалар сөйли мактый. Атында коттедж нәрсә менә, монда мәсәлән элеватор тавында коттеджлар бар. Анда БТИ, бюро технической инвентаризации, они сами с хатын дигән таныш. Мин күп җитәкчеләр белән таныш булдым вакытында, чөнки газетта язып торадыр инде.
Ал шул коттедж алды да шунда элеватор тауындамы түзіп. Хәзер инде ни күңелсез утыра, бер үзе урамга чыкса, кеше юк. Анда да ничә кешеләрне беләм, алар ди урамга чыгады. Тик бүре шикелле тик улап йөргәне кала инде шул әйтәсем килә. Шул юк. А менә байганнар бар, берсе баш табиб бар, теш поликлиникасы мәсәлән анда. Шунда ул поликлиника ничек инде? Хастахана, больница шифахана, бу хастахана була инде. Теш хастаханасымы нәрсә. Шул аның теге Сосновоборский дигән авылда совхоз, шунда колбаса, ит ясыйлар инде, ни колбаса ясыйлар шунда иттән. Шунда йорт алган инде үзенә ясаган ничегенде йорт урын алган да инде йорт үй төзгән шунда. Шул миңа әйтә, монда ди берсен-берсе яратмыйлар, күрәлмиләр монда берсен-берсе ди. Байлар бит алар бер-берсенә көнләшә, ярыша, шундый нәрсә бар аларда. Без бит монда торабыз, бер-беребезгә йөрмибез, нинди байлыкны күрмибез. Хәзер йөршмиләр күршеләр, элеккечә йөршмиләр, шуңа күрә көнләшмиләр. Тегендә менә мәсәлән коттеджы, нинди машина белән килеп туктады, тагын нәрсә һәм бүтән капкаларын хатта нинди икән шуны бәрендә карап торалар, көнләшәләр. Көнләшү ул ярлар да бар. Менә Леневка, татарча Линовский дигән, анда минем теге апам торадыр, шуның малае айрым торадыр, шул әйтә пограничник. Менә ди мин иң беренче утын алып кайткан идем ди, күршеләр ди көнләшеп ди, менә утын алып кайткансың икән ди. Күрдегез менә нәрсәдә көнләшәләр. Шул социаль элемтәләрдән башлап җибәргәнник, мин онытмыйм инде. Җибен инде шул әңгәмәне җибен онытмыйм инде. Монда менә сөйләшеп утыралар, кайсылары күптән берсен-берселәр беләләр. Урамда теге эскамьяда өй янында утыралар инде. Бер шибәр кыз, мин фотога төшердем, журналга чыгардым, газетта чыгардым. Минем рөхсәтемсез куярга ярамый, шулай дип нәрсә дип. Инде бер шунда газетта чыгардым да, шул безнең комплекста бер апа әйтә, инде ди. Кем белән генә себерләнеп нәрсә инде? Кем белән инде нитеп нәрсә онытым шул үзе авылда әйтәләр инде себерләнеп нәрсәме? Кем белән генә йөрмәде инде ул инде ди шул кызды. Беләсезме? Шул үзең комплекста өйләнергә уңай, чөнки беләсең нинди кыз икәнне, аны сөйлиләр, яхшымы, яманмы. Бүтән якка барып гашыйк була кеше, нинди икәнне белми ул аны. Вакытында мин Башкортстанга теге Екатеринбургта таныштым да шул. Шуннан ул китеп кайтты авылына теге Башкортстанга, мин шулай районда бер бардым да инде артыннан килеп бер авылдашлары әйтә нәрсә, менә мин фәлән-фәләнәгә барам, кызларына таныштым да. Алар шулай ничектер карадылар, шулай ниттеләр, ничектер менә инде ирония белән нәрсәдер әйттеләр. Мен әйтәм, мин ул яшь чагында бит кеше аңламый, аңларга кирәк. Алар үзләренә калса кеше нитеп куя сиңа, алдан әйтеп куяс килә, аңлаттырас килә. Әйтсә турдан-туры, ул беләсезме, ызгыш чыганда менә безнең яманлап йөрисең ди. Кешене ул кайсы вакытта алдан менә куркыныч астына икәнсең дип әйтеп куя, менә син аңа мәсәлән йөрмә, өйләнмә дип. Без әле Истанбулда бер куртмы нәрсәме шул, мин әйтәм, ни корабль бармы, пароходы, корабль шунда, судно урысча әйтмешли, шунда мине күрсәтәм диде, килди. Мин әйтәм, минем бер дусым бар, татар, аны белән килергә буламы? Юк ди. Шуннан без икәүбез татар белән бардык, шунда китеп барабыз. Инде килеп җиткән булган ик, кемдер анда бер ашханада нәрсәм белеп алды да, төркчә безгә әйтә, миңа әйтә, юк ди, ышанмагыз, ул ди бер шундый ди, әллә нәрсә сөйлиләр аны турыннан ди. Бәлки ул кешеләрне шул нитеп теге куллыкка алып шунда пароход нәрсә инде карапмы нәрсә шунда эшләтеп йөргәндер, бәлки шундый этлек эшләгәндер ул, бәлки шул була бит ул кайсы вакытта. Шуңа әйтәсем килә, тамамлап инде резюме итеп. Социаль элемтәләр бик файдалы нәрсә ул. Кешегә бер файдалы хәбәр биреп тора. Шәһәрдә шул социаль элемтәләр җитми тора инде. Шуңа күрә ул безнең тормышыбызның җитмәгән җире дип әйтсә дә була. Менә шундый резюме, шундый фикер белән тамамлыйсым килә ошо сөйләгән сүзләрне. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Сау булыгыз.